Идел буе халыклар әдәбияты китапханәсе 1993 елның 15 мартында ачылды. Шушы исемне бирделәр безгә. Бу китапханәгә үзебезнең Әлмәттә күп төрле халыклар йөри. Чувашлар, марилар, мордвалар, башкортлар. Шулар күп йөргәнгәдер инде биргәннәрдер күрәсең. Бездә шушы халыклар белән бергә Волжанка клубы эшли. Һәр вакытта шимбә көнне ул клуб членнары белән очрашабыз. Нинди эшләр үтәргә инде, нинди планнар корабыз библиотекада. Ел саен халыклар дуслыгы дигән кичә үткәрәбез. Монда төрле милләт халыклар җыелыша, һәрберсе үз телендә. Татар татарча, русча, башка халыклар инде үз телләрендә сөйлиләр. Бу безгә инде халыклар дуслыгы дип тә йөртәбез инде. Башкорт халкына да выставкалар ясап торабыз. Безгә инде китаплар белән безне тәэмин итеп торалар. Менә шушы Гөлнурия ханым китаплар дигәннән төгәлрәк итеп әйтеп китсәгез иде. Менә бит инде чуваш китапларын каян аласыз, сатып аласызмы? Башкорт китапларын каян аласыз, татар китапларын каян аласыз? Без бу китапларны сатып алмыйбыз. Безнең үзебезнең үзәкләштерелгән китапханә системасы бар. Аларның комплектованиесе шулай җыештыра алалар инде. Казанга баралар, алар кайдан табалар, безнең китаплар белән һәр вакыт тәэмин итеп торалар. Әле бу ел безгә бигрәк әйбәт булды. Татар китаплары бик күп поступать итте инде безгә. Менә шундый зарлануда ишетергә туры килә инде язучылар ни өчен язарга тиешләр, китапларын укучылар юк диләр. Менә сез сизәсезме инде озак еллар китапханәдә эшләүче буларак? Укучылар саны кимеме, артамы, шул килеш? Укучылар саны бездә бер дә кимеми. Мин ул укучылар укымый дигәнгә бер дә ышанмыйм. Кайсы берләр әйтәләр инде китапханә ник эшкә диләр. Менә безгә килгән китапханәләр укучылар инде үзебезнең һәр вакытта йөрүче укучыларыбыз ярый китапханә баралар диләр. Алар китап алмасалар да Казан журналлары алабыз, Сөембикә журналы, Мирас, Чын Мирас журналлары алабыз. Алар һәр вакытта укып торалар. Менә әле кичә генә килеп китте Нәсимә исемле бер туташыбыз, ул һәр вакытта укып тора. Ярый сезнең библиотекалар бар әле, булмаса нәрсә эшләр идек дип. Безнең дә китап укыйлар. Шын әйтәм, менә үзебезнең анда язучыбыз Әсгать Сахапович белеп тора. Бездә һәр вакыт мероприятиеләр үткәреп торабыз. Кайсы язучының туган көне аларны үткәреп, алар белән очрашу үткәрәбез. Безнең китапханәдә Рафаэль Төхвәтуллин премиясына лаек булды. Быел әле бик уңышлы елыбыз булды инде. Грант язып 400 мең акча оттык. Менә шуңа яңа мебельләр алдык монда да, абонемент янында да бар. Гөлнурия ханым, менә шушы инде күп кенә халкы яшәгән Әлмәттә ничә татар китапханәсе бар? Һәм аларның менә инде моннан берничә ел элек ябылу очраклары булдымы? Чөнки Татарстанда бик күп китапханәләрне япканнар иде. Безнең дә андый китапханәләр ябылу турында сүз чыкмады. Бер татар китапханәсе бар инде Рафаэль Төхвәтуллин исемендәге. Безнең директорыбыз Наталья Сергеевна бик китап яратучан кеше, шушы культурага бик нык бирелгән кеше. Ул безнең китапханәләрне саклап калу өстендә эшли. Һәр вакытта китапханәләрдә йөреп тора, кешеләр йөрүме юкмы тикшереп тора, нәрсәгә кирәк, без бер әйбергә интеккәнебез юк. Күпме компьютерыбыз бар, нибез ана телевизор бирделәр, компьютер бирделәр, цветной принтерыбыз бар, ксеркасыбыз бар, халыклар шулар белән дә файдалана алалар. Димәк, инде шушында Әлмәт халкы милли рух таба ала. Таба ала дип уйлыйм мин. Бер дә китапханәләр ябылыр дип уйламыйбыз. Чөнки хәзер сентябрьдә укучылар мәктәпкә йөри башлый, студентларыбыз күп. Бездә институтлар, техникумнар, училищелар бар, анда бик күп укучылар йөри. Алар һәр вакытта безнең китапханәдән файдаланып торалар. Бездә 4200-дән артык укучыбыз бар безнең. Бер вакытта кимегәне юк, артканнан артык кына бара. Абылай менә якынча татар китапларының санын әйтә алмыйсызмы? Якынча әле карап утырдым, якынча китаплар саны бездә 8000-дән артык. Шуларның бер кадәр өлеше инде татар китапларыдыр. Юк, безнең китапларыбыз 8000 генә түгел, 25000. Шуның 8000-е татар китабы.
Татар китаплары һәр вакыт килеп тора, комплектовать итеп торалар. Әле без менә сезнең иншалла язучысы Зифа Кадырованы журналлар аша табып, аны чакырып китереп, аның белән очрашу үткәреп, бик күңелле